Әссәламү алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Э, хөрмәтле караучыларыбыз, э, Фарук э, тапшыруының җанатарлары дип әйтә, әйтергә була дип уйлыйм инде бу безнең төшергән тапшырулар нәтиҗәсендә. Бүген безнең яңа тема, яңа кунаклар һәм шулай ук иң әүвәл таныштыру белән башлап китик. Уң яктан Рүзәл Әхмәдиев, алып баручы, шулай ук безнең тапшыруда инде кунак булып катнашкан кардәшебез. Сәламу алейкум. Ва алейкум сәлам, ва алейкум сәлам, мөхтәрәм тамашачылар. Әйе, бу як безнең бу тапшыруда инде хәзрәтләр ягы дип әйтергә була инде. Миннән теге сул, сул як булса да сезнең өчен алар уңда утыралар. Казан нуры мәчетенең имамы Алмаз хәзрәт Мөхлисов. Сәлам алейкум, хәзрәт. Һәм яңа Шигали авылының Абдурахман ибн Ауф исемендәге мәчетенең имам хатыйбы Данис хәзрәт Баһаутдинов. Сәлам алейкум, хәзрәт. Һәм иншалла, әлхәмдүлилләһ, бу шундый бер җылы мөхитле бер тапшыруда бу юлы җыелдык һәм темада, минемчә, гадәттәгечә бик актуаль, ул дини бәйрәмнәр. Шулай ук Дини булмаган бәйрәмнәр. Дини булмаган дини бәйрәмнәр. Диниләшкән бәйрәмнәр, мәсәлән. Әйе, менә нинди нәрсәне без бәйрәм атый алабыз? Гомумән, әлбәттә, билгеле ки, бөтен мөселманнар өчен ике төп гает, ике төп бәйрәм бар. Әмма алардан да кала Безнең өчен бәйрәм хисе тудыручы башка бер истәлекле көннәр бар. Һәм гомумән истәлекле көннәрдән кала һәрбер мөселманның өчен мөселманның тормышында ниндидер теге шәхси бәйрәмнәре бар. Менә алар турында без сөйләшеп китик һәм гомумән аларның безнең тормышта нинди урын тота һәм безнең аларга карата нинди мөнәсәбәт булырга тиеш? Чөнки сүз дә юк, өммәтебездә теге мөселманнар арасында төрле бәхәсләр туа, нәрсә бәйрәм итәргә ярый, нәрсә бәйрәм итәргә ярамый. Менә без менә бу мәсьәләдә аерым бер нәтиҗәләргә бу тапшыру нәтиҗәсендә килсәк иде дигән әлегә теләктә каласы килә. Кайсыннан башлыйбыз? Кайсыннан башлыйбыз? Кайсын сүтеп җыя башлыйбыз? Алмаз хәзрәт, бәлки иң бер шундый керештән. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Әлхәмдүлиллаһи раббил аламин, вассалату вассаламу аля расулина Мухаммадин ва аля алихи ва сахбихи әҗмәин. Барлык мактауларыбыз Аллаһ Тәгаләгә булып, пәйгамбәребезгә күңел түрләребездән чыккан салаватларыбыз, сәламнәребез ирешсә иде. Әлбәттә инде менә без мусульманнар, Һәм мөселман булу ул бик зур бәхет. Кызганычка каршы, бүгенге көндә кайбер кешеләр уйлыйлар, теге мөселман булды икән, ул ниндидер шундый күңелсез кеше, гел нәрсәләр уйланып кына йөри, бәйрәм дә итми торган, шундый усалрак, карашы да куркыныч аның шундый кеше диеп, алардан бераз шикләнебрәк тә торалар, нәрсә әйтергә икән, бу кеше белән ничек сөйләшергә икән, нинди темага сөйләшергә икән, нинди бәйрәм турында әйтергә икән, хәзер туган көн дип әйтсәң, туган көн ярамый, тегенди бәйрәм дип әйтсәң, бу көн бәйрәм үткәрергә ярамый дип, шулай нәрсә әйтер икән дип шикләнебрәк куркып торалар. Әлбәттә инде безнең өчен беренче урында пәйгамбәребез Мухәммәд алейһиссәлам ул үрнәк. Ул бит инде ачык кеше булган, йомшак кеше булган. Әгәр ул теге усал кеше булса, куркыныч кеше булса, аның янына кешеләр килмәс иде. Аның янына балалар да килгән, гади кешеләр дә килгән, бәдәвиләр дә килеп, үзенә турыдан-туры бәреп сорауларын бирә торган булганнар. Кешеләргә якын, ачык булган. Бәйрәмсез инде тормышта яшәү ул бик кыендыр. Әлбәттә, менә пәйгамбәребез Мухәммәд салләллаһу алейһи вә сәлләм Мәккәне калдырып Мәдинәгә күчкәннән соң, Мәдинә халкының ике бәйрәме булган. Теге җаһилият вакытында да шундый алар аны үткәрә торган булганнар. Һәм, бәлкем, алар да куркып калганнардыр, теге хәзер мөселманнар килделәр, безнең бу яраткан бәйрәмнәр беттер инде, теге бар нәрсә дип әйтерләр инде, дип шулай уйлаганнардыр. Алар да Нинди кеше бәйрәмнәр булган ул хәзер? Төгәл әйтә алмыйм, теге төрлечә әйтәләр, кемдер Нәүрүз дә ди, кемдер башка. Ике бәйрәм дип әйтелә. Һәм пәйгамбәребез әйткән, Аллаһы Тәгалә бу ике бәйрәм урынына тагын ике яхшырак бәйрәмне сезгә бирде дип. Бу Ураза бәйрәме инде һәм Корбан бәйрәме. Теге диндә юк кына дип әйтеп калду түгел, теге кисеп ыргытып кына ташлап түгел, анарга альтернатива, тагын бер теге Тагын да яхшырагын. Тагын да яхшырагын, тагын да матуррагын, тагын да күңрәген бирү. Кешене теге өзеп калдыру түгел, дингә килдем дә, менә бәхетсез булдым, башта рәхәт иде, бәйрәм итеп була иде, хәзер диндә булгач, бәйрәм дә итеп булмый дип. Ә кеше шулай яратылган, хәтта әйтелгән пәйгамбәребезнең хәдисләреннән аңлашылганча, теге күңелләрегезгә ял бирегез. Күпмедер эшләгәннән соң, күпмедер теге Бераз эшләдегез, бераз ял бирегез. Бераз эшләдегез, бераз ял бирегез. Гел теге напряженный дип әйтик инде, шундый йөрмәскә, теге бераз ял бирергә. Коръәндә дә әйтелгән бит, авырлык, авырлыктан соң җиңеллек. Авырлыктан соң тагын авырлык, һәм тагын җиңеллек килә дип. Шулай без аны һәрвакытта да белергә тиешбез. Һәм Аллага шөкер, динебездә теге зур бәйрәмнәребез бу инде Ураза, Корбан бәйрәмебез бар. Һәм шулай без онытып җибәрәбез, җома көндә ул бәйрәм. Әлбәттә. Җома көне ике атна саен бәйрәм. Менә әлбәттә бик күп бәйрәмнәр, артык күп бәйрәм булса, ул да бик яхшы түгел. Теге бәйрәм ничек әйтик, тоз кебек. Ашта теге тоз булмаса, шулай тәмсез. Ә артык күп тоз салып куйсаң, ашап та булмый торган була. Артык күп бәйрәм китсә, бәйрәмнең кыйммәте дә китеп барырга мөмкин. Менә без инде бала вакытта дип әйтик, авылда яшәгәндә безнең өчен теге әле зур бәйрәм Сабан туе иде инде. Сабан туен көтеп ала идек. Сабан туена инде әти-әниләр нидер бүләк тә ала иделәр, кием, яңа кием ала иделәр инде. Шуны көтеп аласың, менә Сабан туе җитә, ул зур бәйрәм теге. Дингә әле ул вакытта теге бик якын булмаганга күрә, Сабан туе безнең өчен көткән бәйрәм иде. Но хәзер, әлхәмдүлилләһ инде, башка бәйрәм, дини бәйрәмнәребез дә бар. Аллага шөкер, менә шуларны без зурлап, үзебез генә түгел, балаларыбызга да аны өйрәтеп калдырсак иде, ул матур икәне, Корбан бәйрәме дә, Ураза бәйрәме дә шундый күркәм бәйрәм икәнлеген. Менә Яңа ел бар бит инде, Яңа ел мәсьәләсендә дә теге күп бәхәсләр бар. Теге, әлбәттә, җиңел ул теге бәйрәм итмәгез, бармагыз, чыршыга килмәгез дип, Кыш бабай янына бармагыз дип әйтеп, кисеп куярга и бетте. Ә бит балалар утыра, аның мәктәптә йөргән балалары, дуслары бәйрәм итә, ул никтер кырыйда кала. Хәтта ишеткән бар, теге ниндидер балалар әйткән булган икән, менә мин мусульман булмасам, мин дә бәйрәм итер идем, теге миңа да бүләк бирерләр иде. Теге минем әтиләр, әниләр анда мусульманнар, шуңа күрә миңа бәйрәм ярамый дип ничектер моңсуланып утыра. Ә бала вакытта кереп калды икән ул, ул гомер буена шундый теге урысча әйтсәк ничектер обиженный дип әйтик инде. Шундый кеше булып кала. Һәм дингә карата ниндидер Дингә каршы әз генә нәфрәт теге. Әти-әнисе кысып торганда ул теге йөри әле мәчеткә. Әз генә үсә төшкәч инде китеп тә барырга мөмкин бөтенләй диннән. Менә шундый әйберләрне онытмасак иде дип әйтәм. Бу бик нәзек момент инде менә бу психологик яктан аеруча балалар күңеленә тия торган әйбер теге әти әти-әниләр кырт кисеп куялар да балага ничек аңлатасың аны? Бөтен балалар бәйрәм итә, бөтенесен итә. Ләкин менә шул вакытта ничектер балага да бала күңеленә кереп дөрес итеп аңлатырга кирәк. Менә безнең бит инде ата-бабаларыбыз кайчандыр исламны кабул иткәннән соң монда проекция ясаган бит инде, аны әкрен генә үзгәртә башлаган мондагы йолаларның ниләрен, үзебезнең җирлектәге төрки дөньядагы йолаларны тәңречелектән әле арына алмаган, чистара алмаган җәмгыятькә килгәч, әлеге ислам аны бит инде барыбер матурайтып кирәкмәгән әйберләрен төшереп калдыралар. Шул ук Сабан туйны гына алыйк. Шулай бит Сабан туйның бик күп йолаларын без инде хәзер Аллага шөкер үтәмибез. Әйе, үтәмибез бит инде. Шулай бит анда атларны суюлар, анда тиреләрен элеп куюлар, җир карга боткасы, әйе, әйе, карга боткасы мәсәлән, шулай бит инде карга боткасын анда беренче бер өлешен җиргә күмүләр, йомыркаларны күмүләр анда җиргә җир иясеннән мул уңыш сораулар. Бу бит инде төшеп калган, Аллага шөкер. Ләкин аның теге менә бу бәйрәм өлеше сез әйткән тышкы ягы. Тышкы ягы теге, әйе, эченә керми торган ягы барыбер калган теге кешеләрнең бергә җыелуы, теге карның эрүе, инде кояшның җиңүе, яхшылыкның начарлыкны җиңүе. Менә бу әйберләр итеп калган. Менә соңгы соңгы елларда менә бу дини бәйрәмнәр дигәннән матур гына шәһәр чаралары үтә башлады. Анда, әй, Аллага шөкер, Ураза бәйрәм дисеңме, һәрбер мәчет, мәхәллә үзенең территориясендә балалар бәйрәмнәре, гаилә бәйрәмнәре үткәрәләр. Шәһәр күләмендә зур-зур мәйданчыклар алып, мәйданнар алып, анда парклар алып, теге шәһәрнең үзәк өлешләрен инде алып, төрле-төрле мәдәни чаралар үткәрәләр. Теге халыкка күрсәтәләр ислам, ислам динен. Һәм минемчә бу бик әйбәт тенденция. Әлбәттә, аның төрле-төрле ыски-мыскилары булгалый инде төрле чаклары. Анда кешеләргә уңайсызрак була машиналар белән йөрергә, шул, шул тирәдә яшәүчеләргә һәм башкалар һәм башкалар. Ләкин гомумән алганда, менә әгәр дә без 90 нчы елларда исламны күз алдына китерсәк һәм бүгенге көндә ничек масштаб лы рәвештә әлеге бәйрәмнәр үтә. күпме халык нидә җыела, мәчетләрдә җыела, анардан соң күпме әле бәйрәм программалары шәһәр буенча, паркларда, мәчетләрдә үтә, мәсәлән. Минемчә, инде бу төбәгебездә динебезнең үсешенең зур күрсәткече дип уйлыйм. Иншалла. Шулай булсын инде. Әйе, һәм менә монда без бәйрәмнәрдән кала истәлекле көннәр турында әйткән идек менә. Хәзер бер нәрсәне өстәргә кирәк тә монда калса, әйме, менә шәригать ягыннан инде әйтеп киткәндә, Нәүрүз дигән бәйрәм бар, әйме? Дин исламга теге тирәнгә үк китеп карасаң, аның килеп чыгышы, килеп чыгышы вообще дингә каршы. Ни в коем случае безгә аны ярамый, әйме? Әмма ләкин бүгенге көндә кешеләрнең аңында, гадәттә ул бәйрәм, ул тамырларга китеп, теге шундый, шуның өчен, шундый ният белән итәбез дип җыелмый андый бәйрәмнәр. Әмма аның теге идеологический, менә идеологик яктан нигезе, андый нигезе юк. Ул менә ничектер шул язгы ниндидер бер бәйрәм, шундый бер чара кебек кенә итә. Менә шундый булганда, шундый ният салынмаганда, әйме, теге идеологик ният салынмаганда. Искә алынганча Сабантуй мәсьәләсе дә шул. Әйе, Сабантуй мәсьәләсе ярыймы, дә шул. ярыймы безгә менә бу бәйрәмнәрдә катнашырга юкмы? Менә шул ук там Яңа елга да бит инде безгә әйткәндә ярамый ул, чөнки ул ширек, анда Кыш бабайга табыну яки анда агачка табыну, әйе, әйе, шундый нәрсә дип әйтелә. Ну бит инде халыкта андый фикер гомумән юк. Анда балалар уйнап йөргәндә без чыршыга табынабыз дип һич уйламыйлар бит инде. Әйеме? Бармы мөмкинлек бармы монда мөселманнарны ширектә гаепләргә сәбәп? Юк. Юк, аның андый идеологик теге тамырлары юк бүгенге көндә. Шуңа күрә без инде монда катнашу сезне көферлеккә китерә дип берничек тә әйтә алмыйбыз. Һәм инде катнашканда әгәр дә дини, әйме, рамкалар тотыла икән, монда теге проблем юк катнашуда кешеләрнең. Шул Сабантуй булсын, анда әгәр дә эчүләр, тартулар, шундый нәрсәләр теге начар әйберләр юк икән, әлхәмдүлилләһ, бу күркәм. Бу күркәм кешеләр моны иң теге төп мәсьәләдә монда бу бәйрәмне дини бәйрәм дип үзләренә әйтмәсәләр, мәсәлән, Сабантуй дини бәйрәм, или Нәүрүз исламда килгән берәр төрле бәйрәм дип әйтмәсәләр, проблем юк катнашырга. То есть, әгәр дә аны кешеләр исламда менә шулай килгән, шулай эшләргә кирәк дип уйламыйлар икән, монда шәригать хөкемен кертә башламыйлар. Бу сөннәт дип әйтмәсәләр бу гамәлгә проблем юк. Проблем юк. 300-742 бәйнем. Әйе. Ну, монда мин гомумән каршы нигә? Нәрсәгә? Бу менә мөселманнарга җәмгыятьтән ничектер аерылуга, аеруга мөселманнарны җәмгыятьтән һәм аерым яшибез. Без без үзебез тормышыбыз белән яшибез, без сезнең бәйрәмнәрегезне үткәрмибез. Менә безнең балалар шунда йөри, мәдрәсәгә йөри, сез сезнекеләр монда йөрсен, сез һәм инде ничектер монда ниндидер Әле ул теге ярар. А? Әйе, ниндидер менә тәкәбберлек килеп чыга. Сез намаз укымыйсыз, сез хәләл ашамыйсыз, менә сез анда нәүрүзләргә йөрисез, нигезендә анда ширк булган нәүрүзләргә, сабантуйларга, яңа елларны үткәрәсез, ә без алардан пак, без чиста. Без гөнаһсыз, без самими, без ала карга, без ак каргалар. Әйе, шуңа шуннан мин бик куркам, үземнең балаларым өчен куркам, һәм бик күп мөселманнар өчен куркам, һәм бу бик күп мөселманнарның авыруы кызганыч күренә. Һәм э, кызганыч мөселманнар турында негатив фикерләр дә менә шундый шәхесләрдән, шундый э, кешеләрдән, шундый гаиләләрдән, гаилә башлыкларыннан килеп чыга дип уйлыйм. Чөнки э, аннары мөселман, әй, сез бит мөселманнар, Сез бит безнең кебек түгел, сез әүлиялар. Сез бит анда э, э, сез безнең белән бер өстәлдә утырырга лаеклы кеше түгел. Һәм тегеләр тарафыннан да ниндидер дошманлык килеп чыга. Берсенә нәфрәт килеп чыга. Нәфрәт килеп чыга, берсенә, бер-берсенә. Һәм ул нәфрәт үскәннән үсә. Боларның тәкәбберлеге үсә, тегеләрнең боларны инде инде хәзер кабул итмәүләре үсә. Без аларны чакырып тормадык инде. Менә теге бәйрәмнәр алып барабыз бит инде. Без аларны чакырып тормадык инде. Алар бит ниләр, тегеләр, алар бит ни сакаллылар. Чыннан да, чыннан да менә кызганыч. Бу туганнар арасында бит әле. Туганлык җепләрен өзүгә дә китерә бит инде әлеге хәл. Менә туган көннәрне үткәрү мәсьәләсендә дә шул безгә килеп сорыйлар, теге туган көн бидгатьме, нәрсәме, ник үткәрәләр аны, теге кирәкми дип, котламагыз да хәтта дип теге әйтүчеләр бар. Ул бит инде туган көн булды икән, мәсәлән, ул икенче яктан да карарга кирәк. Гомер Аллаһ Тәгалә безгә биргән иң зур нигъмәтләрнең, бүләкләрнең берсе. Аллаһ Тәгалә безгә шуның хәтле яшь яшәргә насыйп итте икән, Шөкер без итү шөкер мәҗлесе. итәбез. Әйе, Шөкер шөкер итү мәҗлесе. мәҗлесе. Аллаһ Тәгалә, әлхәмдүлилләһ, бирдең гомерне дип, тагын насыйп ит. Ә шөкер итсәң, Аллаһ Тәгалә үзе әйткән, арттырып бирәм диеп. Ә бүләк бирү ул бит динебездә бар инде, бер-берегезгә бүләкләр бирегез диелгән. Сөннәт ул теге бүләк бирү дуслыкны, туганлыкны тагын арттыра торган әйбер. Сәбәп. Бу дингә килүгә дә кешегә, кешенең күңеленә керергә бер сәбәп була. Монда бәйрәме бик мөһим, мөһим дә түгел, аның формасы һәм аңа мөнәсәбәт э, бик мөһимдер дип уйлыйм. Мәсәлән, бер ара китте бит инде. Биләргә барырга ярамый, Болгарга барырга ярамый, ул изге җир түгел. Ничек инде изге җир түгел? Минем өчен ул изге җир. Анда минем ата-бабаларым кан койган, саклаган, милләт буларак без анда ул җирләрдә формалашкан. Анда безнең мәдәниятебез, мәчет мәдрәсәләр булган, ул теге гыйлем учаклары булган шунда. Һәм исламнарны да шулар шул шәһәрләрдә, Биләрдә мәсәлән, кабул иткәннәр. Аннан ул безнең милләтебезгә таралган һәм ул безне милләт буларак саклап калган җирләр. Анда һичшиксез изге безнең ата-бабаларыбыз булган. Ләкин, әлбәттә, аларны ул җирләрне, ул җирләргә барып, анда хаҗ кылырга, тәваф кылырга, корбан чалырга дигән сүз түгел. Ләкин минем күңелем өчен ул бит изге. Һәм искә алу чарасы искә алу чарасы, хәтер чарасы. Ул теге үзе бит һәр милләтнең шундый урыны бар. Нинди генә мөселман дәүләтләренә барсагыз да, аларның ниндидер шундый изге урыннары бар. Әлбәттә, анда теге сүз юк, аларның теге каберләренә барып нәрсәдер сорау турында. Ә, без беләбез, без моны, моны хөрмәт итәбез, без монарга, без моңа изге буларак менә мөнәсәбәттә. Һәм безнең балаларыбызга да өйрәтәбез, безнең тарихыбыз, безнең э, җиребез дип, һәм менә безнең бәйрәмнәребез дип. Ләкин инде шулай ук, әлбәттә, менә бу формасы аның ничек үтәлүе, Ничек анарга мөнәсәбәт нинди булуы, менә монысы күпкә мөһимрәк. Әйдәгез шуның турында сөйләшәбез. Бәлкем бу урыннар теге изге дә, тарихи, бәйрәм итәргә? Тарихи урыннар да дип тә. Ничек бәйрәм Тарихи безнең милләтебездә. Әйе, ну күңелемдә бит ул бар күңелемнең түрендә. Мәсәлән, анда шул ук э, французга Париж нинди мөһим булган кебек, төреккә Истанбул нинди мөһим булган кебек, безгә дә мәсәлән шул ук Биләр, Болгар, анда Хаҗитар, э, ниләр, э, Юкә таулар, башка тарихи урыннар. Алар да бит безнең ниндидер күңелебез түрендә. Әйт, әйтмим анда ниндидер теге Кагбатулланың үз урыны, Болгарның үз урыны. Һәммәсенең һәммәсенә безнең йөрәктә урын табылырга тиеш. Ничек итеп бәйрәм итәбез? Ничек итеп бәйрәм итәбез? Хәзрәтләр. Әлбәттә инде бәйрәм иткәндә бит инде ул тоже бәйрәм итү һәрбер кеше үзенчә бит инде. Диннән ерак булган кешегә бәйрәм итү дисәң, Күз алдына инде. Бәйрәм итәбез дип, дини кешегә ул үзенчә, мәсәлән, бая әйтелгәнчә, бар безнең инде олы бәйрәмнәребез, Корбан гаете, Ураза гаете, төп бәйрәм без мәчеттә җыелып шөкер итәбез, намаз укыйбыз. Менә шулай диннән әз генә ераграк кешегә ул намаз уку бәйрәм итү инде дип тә аңларга мөмкиннәр. Иртә белән торырга кирәк, юынырга, юынырга, барырга, анда йоклап утырырга, нәрсә озак кына сөйлиләр, кайчан туктар икән. Кайчан кайтырбыз икән, һава юк дип. Шуны теге ул бәйрәм буламы инде чыгып теге. Кайсы бер кешеләр Корбанда вообще акча чыгарырга кирәк дигәндә бар икән. Анда кан теге ни тегесе. Аннары плов була микән аннары? Плов ашатырлар. Ашатырлар микән? Чират җитәр микән? Микән миннән теге нәрсә булды икән дип. Шулай нитә. Кайсы берләре килеп инде теге мәчеттән алыс тәмәке тартып торалар да, күрешеп кайтып китәләр, шул бәйрәм иттем дип теге. Капкадан кермичә. Капкадан кермичә. Галочка куеп. Әйе, менә аннары тагын бар, Мәрҗани мәчетендә эшләгән вакытта, элек бит инде Яңа бистә, Иске бистә халкы булган бит, шул Мәрҗани янында яшәгән. Килеп Үзәккә килеп, теге аларның шундый тоже шулай бәйрәм итү кебек. Э, аларның шул аннан бәлкем кадер барып кайта торган булганнардыр, нәрсә ансы башка мәсьәлә. Ләкин шул күрешүләре аларның да бәйрәм кебек. Һәм тагын бер, әйе. Безнең бәйрәм шөкер итү, Коръән уку, намаз уку, вагаз сөйләү, яхшылыкка өндәү. Берсе бер булды. Тагын нәрсә безнең бәйрәмдә? Плов кирәкле атрибутикамы или Әлбәттә, инде кеше корсак аша үтә дип әйтәләр. Кайчак, кайчак ул менә корсак бәйрәме генә әйләнеп кала теге кайбер. Мөһиме теге корсак бәйрәме генә булып калмасын инде, ләкин корсаксыз да калмасын инде. Ансыз да була. Ансы да кирәк. Ансы да кирәк инде. Менә мин үзем мәҗлесләргә йөргәндә тоже әйтергә яратам, менә Хәзер без аларны шундый кыенлаштыра башладык. Теге ярышу бара, бер кеше белән икенче кеше кем ничегрәк күбрәк итер. Йо, өстәлләр уже теге өелгән, әйме? Менә ул э, тауларга әйләнә инде. Әйе, теге ул менә бу кунакчыллык дигән әйбергә бер киртә булып тора. Чөнки кунакчыл буласың килә икән, син син уйлыйсың, о, хәзер зур өстәл әзерләргә кирәк. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләм хәдисендә әйтелгән, син әгәр дә кунак чакырасың икән, үзең ашаганнан артык нәрсәне пешереп, үзеңне теге Азаплама дип әйтә. Шулай бит. Үзең гадәттә ашаган әйберне кунакларыңа да бир. Әллә нәрсә зур нәрсәләр иттереп, аны теге арттырып, кыенлаштырырга кирәкми. Кунакчыллык ул безнең көндәлек эшебез. Көндәлек эшебез. Көндә нинди дә булса бер ашауны кунаклар белән ашау, ул ул мөселманнарның сөннәте. Ну, менә без үзебезгә кыенлаштырып, яңадан яңа формалар кертәбез. Бу ниндидер проблемага әйләнде инде, дөресен генә әйткәндә, соңгы елларда. Аның бит инде исеме дә аш. Анда киләсең дә аш булырга тиеш бит инде, башка әйбер. Мин менә ничә ел гаилә белән тырышам, дөресрәк, гаилә эчендә мин теге кимчелектә инде туганнар арасында, ләкин шулай да кунаклар чакырабыз. Ләкин менә плов пешердекме, бәлеш пешердекме, все. Чәйгә бер нәрсә алабыз, анда хатыннар ясый башлый әллә ничә төрле салат. Алар аннары калалар, ул ниләр, оливьелар, нәрсәләр, ул бозылып бетәләр. Чистый, күпме исраф бит, беренчедән. Аннары кунак җыю ул зур мәшәкать. Көн үтә, ике, бер көн үтә продукты җыеп, бер көн үтә җыештырып, бер көн үтә пешереп. Ике-өч көн менә кунак җыер, җыйым дисәң, менә ике-өч көнең китә дә бара. Ә, теге минемчә генә эшләгәндә инде, теге үзебезне, минемчә генә эшләгәндә мин бер теге казан алам да, бер нәрсә теге анда хашламаммы, пылаумы, бишбармакмы пешерәм дә, дусларны чакырабыз да, Утырып ашыйбыз да. Ураза тотканда бу тапшыруны карап тормагыз, әйе, менә бу тасвирлауларны. Бер минутка күчерегез. Әйе. Икәнлеген белдек. Әйе, аның аның бер нәрсәсе юк, яки бер нәрсәсе юк. Кайсы күп кеше чәйгә бер нәрсә кыстырып та килә. Ягъни анда хәтта сиңа чәйгә нәрсәдер аласы да кирәкми. Менә өйдә нәрсә бар, бәрәңге бар, ит бар, любой татар ризыгы уже әзер. Шулай. Кайсы кайсы бер свет узышалар, узышалар да, чынчысы әйтә, мин болай булдыра алмыйм, шуңа күрә чакырмыйм. Ә, анысы да бар. Берсенә килергә куркып торалар, теге. Болар килерләр, хәзер без әзер, әз, әзрәк әзерләдек, ачуланырлар, үпкәләрләр, гайбәт сөйләрләр, пешерә дә белмәгәннәр икән дип китеп барырлар дип. Шуңа күрә кешене кунакка чакырудан курка башладылар. Кунакка йөрүдән биздек дип әйтеп тә була инде. Безнең теге муллаларны чакыралар инде ул бик мөһим булганда инде теге Коръән мәҗлесе булса, анда йорт алган булсын, әле яки өчесе, җидесе шундый мәҗлесләргә. Болай сәбәпсез генә диеп килегез әле дип чакыру юк бит инде туганнар. Менә ул биш төрле сыр нәрсәгә кирәк? Сырная нарезка, тарелка нәрсәгә ул? Өч төрле колбаса нәрсәгә ул? Әйтегез инде мин реакция килеп чыкты минем. Бер искә төште, ничек безне Менә э, мине хәзрәт буларак шәхсән ниләр таҗик кардәшләребез э, менә гаетләрдән ниләрдән ничек кунакка чакыралар. Аларның менә шундый гадәт, алар сөйләделәр инде, без ди бәйрәмнәрдә гел өй ачык и постоянно өстәл әзер. Любой кеше керә, Ашап чыга. Әйе. Мин бер тапкыр шуңа эләктем. Бер 2-3 ел элек мин шулай бер э, башта бер э, таныш хәзрәтем үзенә чакырды. Аннары без киттек намазга, намаздан соң безне бер таҗик алып китте, аннары икенче таҗикка киттек. Менә шулай алар намаз саен менә шулай үзләренә э, тартып йөриләр. Тартып, әй, тартып киләләр. Һәм гает көне шулай уза менә теге. Иртәнге намазлардан башлап, э, ну бәлки иртәнге намаздан соң түгел, ул теге Корбан гаетеннән соң, ул теге өйлә намазыннан соңдыр. Үзбәкстанда бездә дә шулай булды, теге кешеләр киләләр, эшкә, ну иртә белән инде ул иртәнге хатмы дип атала инде аларның. Иртә белән җыелалар, Коръән укыйлар. Һәм бу ул бәйрәм санала инде. Коръән укып бит әле. Ну, ират, иратлар иртә белән киләләр, чөнки эшкә барасылары бар. Тиз генә анда сәгать өчләрдә, дүртләрдә э, нәрсәләр пешерә башлыйлар. Пешерделәр, ашадылар, бәйрәм иттеләр, киттеләр эшкә. Аннары җыештырдылар, хатыннар килде. Сәгать уннарда, унберләрдә хатыннар ашадылар, күчтән җыйдылар, кайттылар, киттеләр. Вәссәлам. Анда ике ризык пеште. Берсе аш, первый, берсе второй. Ну, анда ниләр инде шунда, икмәкләр булды, шуңа да шок каткан идем. Ә тагын бер мәсьәлә бар. Мәсәлән, бит инде яшьләрчә бәйрәм дигән әйбер бар бит инде. Мәсәлән, аның теге, ярай без монда сөйләшәбез ашлар турында. Картларча бәйрәм. Картлар, эй, без Так, так, так. Беләм, алайса мин яшьләрдән түгел уже. Юк, менә бит Яшьләрчә ничек? яшь, юк, менә яшьләрчә э, үткәрәселәре килә ди анда. Биисләре дә килә. Анда әзрәк э, мөгез чыгарасылары да килә дип бит әйтик инде матур гына. Ну, теге э, сугышып, эчү турында сүз бармый хәзер. Ниндидер теге ямьсез нәрсәләр турында сүз бармый. Бәлки теге анда туй булсын ди, юбилей булсын ди, никах булсын ди. Бу теге хәзерге хәләл туйлар дигән. Хәләл туйлар дигән инде бөтен җырлау, ай, җырлаулар кешеләрнең менә ничектер теге хәрәкәтләр белән анда үзенең гадәти теге ниеннән кабырчыгыннан чыгып менә үзенә Моңа хәтле бик сирәк хис итә торган гормоннарны чыгару дип әйтик инде. Ул бит инде бер карасак, пәйгамбәребез Мухаммад алейһиссалам вакытында да бит инде ул биючеләр теге булган гает көннәрдә билгеле бит инде. Барабан барабаннар булган. Ул вакытта гитаралар булмагандыр инде. Тоже әйтелгән, әйме, барабаннар. Барабаннар икәннәр, биегәннәр теге анда теге специаль теге ниләр белән теге кылычлар белән нәрсәләр белән шундый биюләр оештырган. Никахлашу көне уңаеннан була. Чыгып басып карап торганнар теге пәйгамбәребез хатыны белән гаиләсе белән басып болай Бер-берсенә башларын куеп теге сөялеп, шулай карап торганнар. Шундый булып теге аларга акча түләгәннәр әле шундый кешеләр теге артистлар дип әйтик инде махсус кешеләре булган. Җырлар җырлаганда да әлбәттә җырлар мәсьәләсендә дә инде хәзер бәхәс бара бит инде нинди музыка ярый, музыка бөтенләй ярамыймы, барабан гына ярыймы, нәрсәме дип кереп китә, китә, китә кеше бик тирәнгә кайсы вакытта кереп китәбез дә. Ләкин бит инде музыканың да төрлесе бар, сөйләгәндә дә төрле әйбер сөйләп була. Чамасы инде. Чамасы. Музыканың да әлбәттә теге моң дигән әйбер һәрбер кешенең бар, бар бит инде күңелдә. Хет әллә кем тыңларга ярамый дигән кычкырып йөргән кеше үзе дә тыңлыйдыр инде ул күбесе. Үзләре дә. Күп очракта шулай була да ул. Әйе. Каядыр берсе күрмәсә, кереп утырып шыпырт кына тыңлап йөри. Әлбәттә, нәрсә тыңлаганыңны да белергә кирәк инде. Ул теге җиңел әйбер түгел, теге бөтенләй ярый, нинди җыр булса да, нәрсә турында җырласалар да ярый дигән түгел инде. Бәлкем, Матур җырлар бар бит, күңелгә керә, моңаеп китәсең кеше теге. Ансы да кирәк. Мөнәҗәтләр. Мөнәҗәтләр дә, туган як турында, бәйрәм турында, нәрсә турында шундый барыбер. Мөнәҗәткә ничек биисең соң? Бар теге бию дигәндә дә татар халкының биюе бар бит, 1000 елдан артык бездә ислам килгән. Татар бию бетмәгән. Татар бию бетмәгән. Вот ул бит инде бию дә һәрбер әйбернең чамасы бар инде. Аны теге шәригатькә каршы килә торган бер-берсен кочаклашып итеп бию торган ансы, әлбәттә, ярамый. Ләкин башка биюләр дә бар, теге шуларны да карабрак кеше теге утырып кына тора алмый, селкенергә дә кирәк. Шулай пәйгамбәребез Мухаммәд алейһиссәлам бит инде ул ярышканда, ул җәя атулар да оештырганнар, ат чабышлары да булган бит инде ул бәйрәм вакытларында. Хәтта хатыны белән ул да бит ярышкан Айша радиаллаһу анха белән чабышканнар. Чабышканнар, әйе. Шуңа күрә безгә дә ул бер теге шундый гел тик кенә утырып, теге гел сөйләп кенә утыру түгел, бераз селкенергә, нитергә, шул ул да кирәк. Яшьләргә дә теге, әгәр без гел сөйлә утырып теге мораль гына укып утырсак, алар килмиләр бит, алар белән уйнасаң, көлсәң, ярышсаң, менә Данис хәзрәтләре андый әйберне алар оештыралар теге. Анда балалар килә, шатланып киләләр теге, тирләп, пешеп, уйнап, шатланып, ул теге эмоцияләр күпмегә кала. Теге бай әйткәнчә, теге гаеттә без вәгазь сөйлибез дә, шул сәгатькә якын алар тилмереп утыралар да инде. Шул гына бәйрәмме дип, мөселманнар шулай бәйрәм итә микән дип уйлап калырга мөмкиннәр. Ә ниндидер ярыш үткәрсәң, ниндидер бәйрәмнәр, ниндидер шундый призлар, нәрсәләр иттереп җибәрсәң, селкеттереп җибәрсәң, ул башка төрле була инде. Ул да ислам бит. Әй, ул да ислам, исламда шундый әйбер бар. Дини бәйрәмнәргә, менә бәйрәмнәргә нәрсә кертәбез дигән мәсьәләдә аеруча гел ел саен Рабигуль әүвәл ае җиткәндә я җиткәч зур бәхәс. Җиткәнче үк башлана. Җиткәнче үк башлана. Бетми дә инде. Әй, әй, ул теге Рабигуль ахир ае башлангач инде без күпме оныталар инде. Әмма менә Мәүлид. Менә безнең шулай ук теге без һәрберебез календарьда безнең бәйрә истәлекле көннәр исемлегендә билгеләнгән Бараат кичәләре бар. Кадер кичәләре бар. Кадер кичәләрен әле теге көнне билгеләү мәсьәләсе ул төнне билгеләү мәсьәләсе ул аерым мәсьәлә, имам аның турында түгел, әмма гомумән шулай ук аңа кадәр аңа карата безнең мөнәсәбәтебез. Һәм шулай ук гомумән бәлки теге календарьда да билгеләнмәгән күп кенә чаралар бар, күп кенә тарихи вакыйга истәлекле көннәр бар бит инде. Мәсәлән, кем ислам тарихын яхшырак өйрәнә, ул шулай ук аерым безнең пәйгамбәребезнең саллаллаһу алейһи вәсәлләм катнашкан шундый сугышлар вакыйгалары, мәсәлән, Бәдер сугышы, ул гомумән безнең билгеле булганча Рамазан аенда булган иде, әйеме? Никтер аны аны артык теге искә алмыйлар, әмма ул теге сугыш кына дип түгел, ә гомумән менә тарихи тарихи бер дәрес тарих, тарихтан бер гыйбрәт алырлык бер чара, вакыйга буларак, ягъни шул ук көнне, мәсәлән, күпме ничәбез, мәсәлән, күп мөселман шул төнне, шул көнне Бадрда шаһит булып киткән мөселманнар өчен дога кылганы бар. Сорау. Ниме? Һәм башкасы. Менә Андый бәйрәмнәргә, менә аеруча мәүлетләргә һәм башкаларга менә мөнәсәбәт. Безнең бит инде гомумән караганда, күп кенә кеше әйтә, гел бидгать дигән шундый яңалык дигән җиңел сүз керттеләр дә, ак белән кара бая әйткәнчә ул җиңел теге, юк, ярамый дип әйттең дә бетте. Сен укымыйсың да, белмисең дә, өйрән, ну, ярамый теге, аны уйлап теге үткән. Һәдиһил бидгату җәйдә дип әйтте. Әйе, бөтенесен башлыйлар да теге. Ә монда бит без аны бу бер форсат. Пәйгамбәребез Мухаммед менә Мәүлид ае керде. Без әйтәбез, алар әйтә, без аны гел искә төшереп һәр көнне сөйләргә диеп. Болай телдә бар, ләкин кызганычка каршы без аны гел сөйли алмыйбыз. Ә Мәүлид ае ул бер форсат. Пәйгамбәребез Мухаммед саллаллаһу алейһи вәсәлләмнең тарихын, аның биографиясен дип әйтик, сирасын өйрәнү, сөйләү, аның вакыйгаларын тагын аеруча теге искә алу. Һәм икенчедән караганда, Пәйгамбәребез Мухаммед алейхиссалам үзе дә бит инде ул дүшәмбе көннәрендә ураза тота торган булган. Һәм сәбәбе билгеле. Сәбәбе теге мин бу көнне туган шуңа күрә дип. Бу теге туган көннәргә дә тагын бер җавап биреп була шуның белән. Әй, аның туган көне түгел, гомумән безнең. Гомумән теге үзенең туган көне хөрмәтенә дип тә Аллаһ Тәгалә шөкер итеп ураза тоткан инде. Әлбәттә, без аны теге зур именно үткәрергә кирәк дип әйтеп түгел, ләкин бу без белергә тиеш тарихын, пәйгамбәребез кайчан туган, нинди гаиләдә туган, аның әти-әнисе кем булган, нинди ул вакытта халыкның нинди халәте булган, шуларны аңлатырга һәм үзебезнең тормыш белән бераз бәйләп күз алдына да китерергә тиешбез. Шулай ук бүгенге көндә инфоповод дип атала. Инфоповод. Бәйрәм нигезләнерлек бер сәбәп дип. Әйе, бу бит инде теге бәйрәм шәргый яктан әйе икәү. Әйеме? Калганы безнең өчен бер сәбәп, нәрсә дә булса, нинди дә булса бер вакыйганы искә төшереп, аның гыйбрәтен яңадан чыгарырга. Әйеме? Формасы ничек үзе аның? Без ул формадан вагыз ясыйбыз. Әйеме? Аллаһка шөкер итү өчен урын табабыз, Коръән укырга урын табабыз, сәдака кылырга, дога кылырга безнең өчен менә, менә ул безнең бәйрәм итүнең бер формасы. Менә чын мөселманның формасы шундый. Әйе, бөтен мөселман да сразу теге исламны кабул иткәннән соң, шәһадәт әйткәннән соң, бөтен тормышын чистартып бетереп, сразу теге чапан чалма киеп, биш вакыт намазын бастырмый. Әкренләп, әкренләп һәр кеше үсә. Шулай бит? Шул ук туган көннәр мәсьәләсендә булсын. Әйе, син бүген әле теге менә туганнарны чакырып, шулай иттереп ничектер теге бер юбилей ясап, тамашачылар, ну теге артистлар чакырып, бәлки үзенең бәйрәмен уздырасың. Ярар, ну бүтән әзрәк диндә үскәч, тәкъвалыгың арта башлагач, бәлкем син мондый тамашадан алып кешеләрне Коръән мәҗлесенә чакырырсың, әйеме? Шул ук Аллаһка шөкер итү өчен бер сәбәп. Сәбәп. Монда теге әллә нәрсә моннан сыр-бор ясап, ботка ясап, теге гауга күтәрергә кирәк түгел. Менә минем шәхси фикерем шундый, мин менә бу көнне шундый сәбәп иттереп алдым. Минем өчен бу шундый вакыйга. Һәм мин бу вакыйгада үземә шундый, шундый формада иттереп моны уздырам. Проблем юк. Һәм мәсәлән, шул ук безнең җирле нидер тарихи я үткәрелә торган бәйрәмнәргә дә хастыр шул ук, мәсәлән, укытучылар көне, нигә ник ни өчен син, мәсәлән, шул ук мәдрәсәдә укып я мәчеттә укып бу җайны укытучыңа, остазыңа рәхмәт әйтү итеп кулланмыйсың. Олылар көне булсын, мөһим Кайчан соң? 8 март. 8 март. Бу, әй, әй, бу кульминация булырга тиеш иде хәзер бу теге исемлектә. Әйе, э, тарихи чараларга килсәк, име шул ук мәсәлән, э, Хәтер көне. Әйе, менә Шәвәл менә Диния нәзарәте соңгы елларда бит инде Казан ханлыгын яклаганда шаһит булып киткән әби-бабаларыбызның Шәвәл аенда ел саен менә шуларга дога кылу, теге аксакаллар һәм анда аксакаллар гына да җыелырга тиеш дигән сүз түгел бит инде. Име? Гомумән иң әүвәл безгә яшьләргә менә шул вакыйганы искә төшереп, үзебез дә име әгәр дә кем бәлки үзенең шәҗәрәне, үзенең теге туган бабаларыңны, борынгы бабаларыңны өйрәнергә, өйрәнергә тагын бер сәбәптер. Имә минем теге Казан ханлыгы чорында нинди туганым бар иде икән? Әле мин әле 19 гасырга да бәлки җитмәгәнмдер, имә үземнең теге шәҗәрәмне төзегән, төзегәндә. Күп кенә инде менә шул, бәлки менә бәйрәмнәр, истәлекле көннәр һәрбер кеше өчен үзенең ниндидер менә катализатор дип әйтә, бар бит инде шундый төшенчә. Катализатор менә ниндидер менә һәрбер чара һәрбер кеше өчен аерым бер катализатор булырга тиеш, ниндидер гамәл кылу өчен. Э, искә алудамы, дөньяви тормыштамы, э, ахирәт өчен әзерләнүдәме? Әнә әлеге шундый. Менә тагын шулай фикер килде әле, менә утырганда, Аллаһ Тәгалә бит инде ел фасылларын да яраткан. Evet, 4 ел Менә 4 ел фасылы бар. Әгәр уйлап караса, бигрәк тә без яшәгән урында. Гел кыш кына булып торса, ул да моңсу булыр иде. Без язны көтәбез, менә ниндидер бәйрәм көтеп алган кебек, яз җитте, теге һәр җылыта, теге чәчәкләр ата башлый дип. Ул да бит инде бәйрәм. Аннары җәй китә, җәй көне үзебезнең ниндидер шундый теге омтылышлар бар. Көз көне бераз моңсулырак булып ала. Көзгә менә хәзер кереп китәбез теге октябрь, ноябрь айлары дип әйтик, бераз караңгырак, моңсулырак. Аннары беренче карны көтәбез, ул да теге бәйрәм. Үзенчә инде. Әле минем тулып яши шул кеше белән нәрсәдер өметләнеп яши, теге алга таба бару дигән кебек. Әле минем теге сөйләшеп сөйләшеп торабыз да, бигрәк бәйрәмнәр күп бит. Радионы тыңласаң, анда иртәнге эфирларда. Бүген шундый шундый бәйрәм, шундый фәлән бәйрәм, тегендәй бәйрәм. Теге пәйгамбәребезнең бер хәдисе искә төште, сүзен сүзгә хәзер тәкрарлый алмаячакмын. Ләкин анда бит әгәр кеше уянды икән, аның көнлек ризыгы бар икән, шул күге аяз икән, сугышы үзе сау сәламәт икән, ул бәхетле кеше дип бит инде пәйгамбәребез әйтә. Монда уйлап куясың, бәхетле кеше бит инде аның, бәйрәм бит инде аның көне. Көне бәйрәм. Һәм аннары пәйгамбәребез әйтә, җомга көнне туганнарыгызны шатландырыгыз ди. Гомумән, бу бит инде сөннәт, ягъни, димәк, син үзең кешегә, үзеңнең туганнарыңа бәйрәм ясый аласың. Менә синең булмышың, син үзеңнең малың белән, үзеңнең ризыгың, акчаң белән син кешегә бәйрәм ясый аласың. Яхшы яктан. Синең ниятең изге булса, мәсәлән, туганнарны берләштерергә. Анда хәләл белән, ризык хәләл булачак, кешеләр җыелачак, алкоголь булмаячак. Димәк, бу минем бу минем миссиям дип кайбер кешеләр үз өсләренә алырга мөмкин шундый әйберләрне. Мин анда бәхетле итәргә тырышам гаиләмне. Мин бәхетле итәргә тырышам, берләштерергә тырышам үземнең туганнарымны. Һәм юкка гына әйтмәгәннәр бит безнең әти-бабаларыбыз бер җыелу бер гомер дип, бер утыру бер гомер дип. Әйе, монда теге кеше үзе дә үз-үзенә бәйрәм ясый ала. Без теге ничектер хәзер пассивлаштык. Без теге бәйрәмне бәйрәмгә үзебез йөрергә күнектек. Монда нәрсә әйтәсе килә әле? Менә безнең өчен оештырсыннар кебек тоела. Ә без үзебез теге активлашмыйбыз. Монда менә кешенең күңел халәте ул үзгәрүчән. Әйме? Кайвакыт чыннан да син үзеңнең актив буласың килә, син башка кешеләргә теге бирерлек көчең, хисләрең бар, алар өчен тырышасың, атмосфера ясарга булышасың. Ә кайвакыт, ну, бәйрәм кебек инде, ну, күңелдә бер нәрсә дә юк. Витаминнар җитми. Әйе. Бәлкем көз дөрес аяктан башланасыңдыр, астагфирулла. Аннары бәйрәм итү дә бит төрлечә дип әйтим. Мәсәлән, диннән бая әйткәнчә, теге диннән ерак булган кешеләргә бәйрәм инде ул аракы эчү, монда музыка тыңлау, бию, теге дискотекамы, нәрсәме. Ә мөселман кешесегә диндә булган кеше башка төрле. Ну, дөресен генә әйткәндә, диндә булган кешеләр тегенди бәйрәмне дә күргән бар, дини бәйрәмне дә күргән бар. Ләкин ахырдан бит теге тойгы шундый була, дини бәйрәм, Коръән мәҗлесе генә булсын, күңел күтәрелеп, күңел кош тоткан кебек шатланып китә. Бәлкем теге аракылы бәйрәмдә утырган кеше, может, кызыктыр, шатланыр, көләләр, ахырдан, ахырдан күңел су, баш авырта. Нәрсә әйткән ул кешегә, нәрсә булган, күңел бушлыгы белән. Теге нәрсә булды икән дип, теге үзе бар теге безнең фитрабыз, теге рухыбыз аның белән теге киңлеш килешә алмый. Минем бер шундый ни нәрсәле гыйбарә хәтергә килеп төште. Бер мөселманнан сорыйлар инде. Ну менә сез мөселманнар, анда харам эчмисез, гулять итмисез, анда сикереп-сикереп биемисез, тегендә бармыйсыз, монда йөрмисез. Сез ничек соң күңел ачасыз дип сораган, сораган иде миңа гаҗәпләнеп һәм теге җавап бирә. Беләсеңме, иптәш, безнең күңел гел ачык. Аны ачтырасы түгел, Ә? Аны ачасы түгел. Кайбер кешеләрнең менә башларында нидер тумблер бар. Аларга менә ял итү өчен, күңел белән ял итү өчен аларда обязательно, татарча әйткәндә, шулай булырга тиеш, обязательно аннары икенче көнне баш авыртырга тиеш, монысы булырга тиеш, тегесе булырга тиеш, өченчесе булырга тиеш. Алар башкача дөньяның баш, башка ягын күрмиләр. Башкача ял итеп була икәннәре. Менә шул ук әйберне икенче төрле. Бер ике элементын гына аласың да һәм Әйе, үз-үзеңнең дәрәҗәңне төшермичә, дуңгызга әйләнмичә, хайван дәрәҗәсенә төшмичә дип әйтик. Матур гына да, аларның аларның менә э, парадигмасы шундый, аларның күзаллаулары менә шуннан ары күрмиләр алар. Менә әгәр шундый әйбер бар икән, шулай гына эшлибез. Димәк, бу әйбер бар икән, болай итәбез. Хәзрәт китә икән, чыгачак. Шундый әйбер белән, шундый парадигма белән яшиләр. Һәм э, без бит монда нине күрәбез? Э, мөшрикләрне күрәбез. Аларның системасы, аларның э, Аллаһ Тәгалә әйтә бит, э, ни өчен сез Аллаһ Тәгаләне кабул итмисез? Ни өчен сез үзегезнең динегездән ваз кичмисез, баш тартмыйсыз? Без бу диндә әти-әниләребезне, бабай-бабаларыбызны таптык. Чөнки алар шунда иде. Без дә шулай итәчәкбез. Безнең әти-әниләребез шулай итте, димәк, без дә шулай итәчәкбез. Әгәр дә әле бит бу дөрес дигән сүз түгел, әгәр алар шулай иткәннәр икән, сиңа да шулай итергә дигән сүз түгел һәм син шулай итергә тиеш дигән сүз түгел. Синең үзеңнең ярый андый әйбер бар, әле бит аны башка кешегә тагучы тагучылар да күп. Нигә син нигә монда алай итмисең? Нигә син безнең белән түгел? Хөрмәт итмисең? Әйе. Димәк, мин синең бакчаңа тыгылмыйм. Ярый, бу синең бәйрәм, ничек телисең шулай яшә, э, синең исәнлегең, синең үзеңнең э, тәнең, әй, сәламәтлегең. Пожалуйста, мин алай эшләм. Менә мин үземчә әйтәм, син үзеңчә әйт. Минекенә тыгылма, ярый, мин сиңа сүз әйтмим, син дә миңа сүз әйтмә. Минем кебек уйлаучылар шулай ук күп. Ну, монда инде без алай гына калырга тиеш түгел. Юк, ләкин бу бит инде теге ни, өндәмәсәң дә, ләкин син теге пассив кына булсаң да, син барыбер үзеңнең үрнәгең белән күрсәтәсең, болай да ярый икән. Чөнки бик менә әгәр дә менә бу хәләл мәҗлесләрнең бер ара күтәрелеп китте бит, хәзер инде кешеләр күнекте. Ә инде беренче вакытта ул теге бераз гына ят иде, чит иде ул, менә ул шул хәтле безнеке кебек түгел иде ул. Э, кешеләр аны астыртын гына сәерсенеп кенә карыйлар иде, кабул итәләр. Аннары кешеләр бит белделәр дә, күрделәр дә, болай икән, шәп икән. Һәм күп кеше өчен бу ачыш булды. Һәм э, менә Инде хәзер кешене э, ул әйбер инде гаҗәпләндерми. Ул гәрчә теге Хәләл туйлар, әйме менә. Хәләл туйлар, гәрчә ул теге үз дөньясында башка кеше булса да, ул инде менә мондый бәйрәмдә ул инде үзен тиешенчә тота һәм инде кеше ничектер соңгы арада бу яктан әдәпләнде дип әйтергә мөмкиндер. Элек бит аракысыз туй буламы инде ул? Әйе, менә шундый сүзләр бар иде. Әйе. Ә менә хәзер кешеләр ул яктан әдәпләнде, кеше. Экономически да выгодно, әлхәмдүлилләһ, икән аңлыйлар. Хәләл. Әле әле генә түгел менә чит төбәктә. Ну, без бит инде гомумән ияләштек әлеге шундый хәләл чараларның. Әйе, чит төбәктә. Җәмгыять безнең җирле җәмгыятьтә тарафыннан кабул итү инде. Кеше йөри дә, нитми дә, теге чакыруын да кире какмый башлап, теге актив катнаша. Чит төбәккә менә теге башкала тирәләренә барган идем дә, Башкала? Әйе, әйе, безнең илебезнең башкаласы дип әйтәсем килә инде. Һәм анда шулай ук теге нидер менә сөйләшкәндә, менә хәләл чаралар турында сүз киткәч, кеше чыннан да теге ни аерым бер дөньяга караган шикелле, миңа инде шундый теге реакцияне күрергә бераз теге гадәттән тыш булган бер хәл кебек күренде. Аннары теге искә төшердем, так, так, мин Татарстанда түгел, монда бераз теге ни кешеләр белән теге аралашып, нитешеп, Ягъни, Аллага шөкер, менә бу мәсьәләдә безнең теге бәлки диндә бик дингә бик тирән кереп китмәгән кешеләр дә әлеге менә шундый мәдәниятка, безнең хәзерге менә шундый мәдәнияткә алар ияләшә торалар инде. Һәм бәлки ул теге дингә якынаюның барыбер аерым бер күренеше булып тора. Бу менталитет безнең теге шундый менталитетыбыз йогынтысы дип уйлыйм мин. Мәсәлән, без, без бит инде даулап, нитеп, акырып-бакырып йөри торган халык түгел. Без әкрен генә үзебезнекен эшли генә, эшличә генә, эшләп кенә, аның нәтиҗәсе бәлки 10 елдан соң, 20 елдан соң була торган әйбер. Ләкин ул булачак. Һәм менә бу нәрсә нәтиҗәләрен бирә һәм бирә башлады. Инде теге Әгәр дә, мәсәлән, заманында без даулап чыккан булсак, алай ярамый, болай гына әйтергә кирәк, тегеләй әйтергә кирәк, болай эшләргә кирәк, анда музыкасы ярамый, монысы ярамый, тегесе ярамый дип әйтеп китсәк, әлбәттә, хәзерге вакытта җөмһүриятебездә андый хәл булмаган да булыр. Имамнар да шулай, әгәр шул юл белән киткән булса, теге агрессия ягыннан килгән киткән булса, безнең теге мягкая сила белән әкрен генә үгетләп кенә, матур гына, яхшы гына үрнәк күрсәтеп кенә, менә болай эшләтеп була икән генә, яр, э, дип кенә менә шундый көннәргә килеп җиттек. Әгәр теге ниндидер үзгәрешләр киләчәктә кирәк була икән, менә шул юл белән китсәк, нәтиҗәлерәк була икәнен, минемчә инде бу хәзер көн кебек ачык. Әлбәттә шулай. Безнең бит инде исламны кабул итү дә теге безнең халыкның үзе кабул иткән бит инде. Сугыш белән кермәгән, революция белән кермәгән, үзе теләп кабул иткән. Исламга килгән. И шулай ничә меңәр ел калгач, бар бәйрәм дә иткәннәр, теге күңел дә ачканнар, ул бүгенге көнгә саклана бит. Ләкин хәләл белән, теге хәләл ягы белән. Ләкин минемчә менә мин теге күп күп кенә бәйрәмнәрдә йөри торган кеше буларак, барыбер безнең халык әллә ни ял итә белми дип уйлыйм мин. Ник менә никтер менә никтер безнең халыкны алып тотып менә кайбер кешеләрне давай ял ит дип әйтәсе килә башлый. Чөнки теге эш белән ни белән шул хәтле итеп. Менә шуңа мин дә әз генә теге без бит никахларда булганда никах укыйбыз да, кайсы вакытта шул нигә дә туйга да әйләнеп китә кайсы вакытта карап торасың теге Элеккеге туйларда бәлкем шул ягы булгандыр, халык үзе җырлаган, үзе биегән, үзе сүз әйткән. Хәзер ничектер халык теге тамадага ияләшеп китеп, теге тамаша караган кебек кенә. Сүз биргәнче теге кыймылдамый да. Әйе, теге карап утырасың, тамада концерт караган кебек кенә шуны гына карап утыра. Үзе катнашмый, үзеннән теге инициатива юк. Ул теге бер почмакта утырган, теге җырлый да, миннән сорамасыннар да, миннән белмәсеннәр дә, кая эләктем икән, нәрсә шундыйрак теге ул. Менә бу әйбердә безгә әле өйрәнәсе әйберләр күп дип саныйм мин, чөнки менә ярый элек теге алкоголь ярдәм иткәндер, кеше генә ачып җибәрергә. Менә ансыз да шәп итеп ял итеп була, ансыз да менә күңел ачып була, ансыз да кешеләр белән рәхәтләнеп сөйләшеп була, күңел ачып була, менә бөтен күңелеңне биреп була. Менә ул никтер менә безнең төбәктә, никтер менә ул сизелә. Чит төбәктә теге еш кына йөрисең, алкоголь дә юк, бер нәрсә дә юк, ләкин кешеләр анда гармун тартып утыралар, җырлап утыралар. А менә кичә генә алар талашканнар, и бүген инде алар дуслар. Менә мондый әйбер э, ул мине, мине сокландыра. Теге кешеләрнең менә шулай ял итә белүе менә сокландыра. Без теге һаман эшлибез кебек, һаман нәрсә кебек, теге өйдә нәрсәдер, балалар ничек микән, үтүк сүндергән микән, тегесе микән, нәрсә микән, теге кешеләр ничектер менә шулай забитыйрак утыралар һәм бу психологический проблемага әйләнергә мөмкин. Минемчә, бу менә без бит инде барыбер все-таки Казан буларак, теге өченче столица буларак, әйеме, безгә менә бу Европа илләренең успешный успех дигән әйберсе вазгыяте керә. Шулай бит? И менә ул вазгыятьтә сиңа гел менә маска киеп үзеңне серьезный кеше итеп күрсәтергә кирәк. Ә бәйрәм һәм менә шул күңел ачыклыгы ул менә шул маскаларны салып торып үзеңне ничек бар шулай итеп күрсәтү күз алдында тотыла. Шулай бит инде? Менә шушы ачыла алмау безнең үзебезгә теге нинди дә булса шундый бер теге нинди бер әйберләргә соответствовать итү ниятеннән килеп чыга менә ул авырлык. Кеше ачыла алмый. Килешәм. Кеше нәрсә дә әйтер дигәннәр килеп чыга инде. Юк, менә үз-үзең булу, менә хәзрәт дөрес әйтте, үз-үзең булудан без куркабыз. Тегесе ничек әйтер, монысы ничек әйтер, татарча хәреф бирсәк, урыслар нәрсә дип уйлар. Без кеше фикере һаман, әй, менә бу успешный успех, без бит инде җитди булырга тиеш, без кәчтүмдә йөрергә тиеш, тегеләй әйтергә тиеш, болай әйтергә тиеш. Мин Мин бит инде начальник кеше, ничек инде мин хәзер ни сүз теге сүз әйтәм генә түгел теге, бәлки алар белән бергә биим хәзер, алар белән бергә нитәм шулай. Менә бу әйбер күп очракта безнең беренчедән менә бу комачаулый. Менә теге шул бәйрәмнәрне алып барганда гаилә бәйрәмнәре, шулай бит. Балалар рәхәтләнәләр, нитәләр, чабалар, йөгерәләр, нитәләр. Әтиләр басып тора шунда теге. Мин, мин серьезно, мин мөселман тегеләй болай фәлән теге. Нишләп сиңа ярамасын? Сиңа да ярый. Әйдә балаң белән бас, әйдә бергә чап, әйдә рәхәтләнә. Ни, балаңның да күңеле булыр, үзеңнең дә күңелең булыр. Шул менә бу очракта без әле ни, ул яктан ничектер. Аралар ерак. Юк, элек бит алай булмаган. Менә мин өлкән буынны карыйм, Өлкән буын белән чагыштырам, алар ничек юбилейлар менә 70 яшьлек юбилейлар ничек үтә. Хәләл булсын, әйме? Алар алар бөтенләй башка. Алар аралашалар, сөйләшәләр, нитәләр. Ә безнең ничектер менә буын йомылды кебек. Менә нәрсә аңа тәэсир итте? Дини яктан да пәйгамбәребезне карасак, ул бит балалар белән дә уйнаган бит, ат булып та йөргән теге, мин пәйгамбәр диеп теге, нитеп кенә тормаган, балаларны атландырып теге ат ат булып уйнап йөргән теге, үпкән уйнаган теге. Шундый күңеленә ял бирә белгән, үзенең теге аша алган. Без томаландык. Әйе, әлхәмдүлилләһ, бүген менә бу тапшыру дәвамында бу дини бәйрәмнәр мәсьәләсен без төрле яктан карап алдык һәм менә минемчә нәтиҗә ясаганда нәкъ менә шул безнең менә бер өйрәткән хәзрәт әйтмешли, теге носорог булмау, димме, менә болай гына менә бу дөньяны менә болай гына менә шундый күзлектә генә күрүче генә түгел, ә гомумән безнең динебезнең һәм халкыбызның менә шул мөмкинлекләрен, нинди чикләр бар икәнен аңлап һәм гомумән бик теге ябык кеше булмыйча, Пәйгамбәребезнең, салләллаһу галәйһи вә сәлләмнең үрнәге буенча аның күңел ачыклыгын һәм күңел йомшаклыгын күреп, шулай ук менә иң әүвәл балалар тәрбиясендә әлеге мәсьәләне, әлеге менә шундый принципларны чагылдырырга һәм икенчедән үзебезнең мөселман булып исламның йөзе һәм гомер буе менә бөтен кешеләр алдында исламның йөзе икәнен истә тотып, шулай ук менә әлеге менә шундый ачыклыкны һәм, әлбәттә, безнең Аллаһ Тәгалә кушканнарны үтәп, тыйганнардан тыелып, Аллаһ Тәгалә әмерләренә тугры булып калу, менә ул менә минемчә безнең менә шул бәйрәм булсынмы, теге турыдан-туры шәригатьтә билгеләнгән бәйрәм булсынмы, ул гореф-гадәт белән килеп кергән хәлләл булган бәйрәм булсынмы, яисә истәлекле көн булсынмы, Менә аларга мөнәсәбәт нәкъ менә шушындый принципларга нигезләнергә тиеш. Әйеме? Ачыклык, Аллаһ ризалыгы өчен булган ният һәм инде шәригать кысаларында калу. Мин тагын бер әйбер өстәрим монда. Менә күңел белән ял итә ала, ачыла ала шундый кеше күбесенчә. Ул менә дингә бикләнеп кенә бары тик анда бары тик шул диндә диннән башка башка нәрсә күрмәгән кешеләр менә шулай ук менә алар нәкъ менә теге ничектер йомылган кешеләр кебек. Мин инде менә чын-чынлап тулы тормыш белән яшәүчеләрне күрәм, алар менә аларның нигезләре бар, ислам дине булсын, әй бит, алар инде исламның принципларын беләләр, акны карадан аера беләләр, мәсәлән, шул ук бәйрәмнәрдә кайда монда ярый, кая ярамый, әй бит, кайсы җирдә кая харамга керәбез, кая ширккә керәбез, бөтенесен аералар. Һәм инде икенче яктан алар дөньяви яктан да бик актив, бик гыйлемле. Алар үзләренең теге пространстволарын аңлый торган кешеләр. Менә шул очракта алар үзләрен менә бу нидә даирәдә алар иркен хис итәләр үзләрен. Йомылмыйлар. Кеше бит уңайсыз вакытта йомыла башлый. Ә менә бу очракта теге камил формалашкан шәхес бөтен яктан нигезе булып, дөньяви гыйлемнәр алып, актив булып җәмгыятьтә милләтебез өчен файдалы кеше буларак булган кеше, алар инде менә бу йомылмыйча дөрес бәйрәм итә беләләр дип саныйм. Ягъни күңел ачырга ни сәбәп? Безнең күңел болай да гел Болай да ачык. Шуңа күрә, хөрмәтле караучылар, сезгә дә зур рәхмәт бу чыгарылыш дәвамында безнең белән булган өчен. Киләсе Фарукның подкастларында сезнең белән очрашырбыз. Әссәламү алейкум ва рахматуллахи ва баракатуһ. Нәрсә бәйрәм итәбез, әйдәгез. Безгә дә бәйрәм итәргә. Әлхәмдүлилләһ.